Hayırlı günler. Biz Tatar Yerçileri günlerine bağışlanan matbuat konferensiyasını başlayız. Hem bizning qonaqlarimiz Sadıkov Rinat Nailula, Tatariston Respublikasi Yoshlar ishlari ministri, G'aliyeva Noila Fazılqızı, İdil Yoshlar o'zagi direktori, Qadirov Salovat Ayratula, Yoshlar ishlari bo'yicha bilgich proyekt kuratori. Hem biz shulay tag'in bir qonağımızı kütəbiz. Şərəfova Milevşa Rəfqat qızı, Tatar Federal Milli Mədəni Avtonomiyası İctimai Uyuşmasının başqarma direktoru. Birinci soru Rinat Nailович sizge. Siz mənə söylәп ketsəgез idi, indi bu yılғы Tatar Yaşları günləri ol nərsəsi bilan ayrılıb duracaq. Həm ümumən bu proyektning әһәмияте haqında. Мегзур Ахмет, мен башта чыгышымны урысча айтермин, аннары суроолор болгоч татарча жауап берермин. В этом году уже 33-й раз в городе Казани, в столице нашей республики, будут проходить Дни татарской молодежи. Традиционная, для нас уже очень важная и весьма содержательная работа с татарской молодежью из разных регионов Российской Федерации. Конечно же, целью Дней татарской молодежи это консолидация всех молодежных сообществ, татарских сообществ из разных регионов Российской Федерации в вопросах усиления работы, совместной работы, по развитию, по сохранению и укреплению татарской культуры, образования, в вопросах сохранения татарского языка и наших национальных традиций. Как правило, в программе форума подразумевается проведение различных форумов, различных мастер-классов. Это мастер-классы и начиная от вокала, творчества, заканчивая мастер-классами по татарскому языку, письменности, культуре, национальным татарским традициям и многое другое. Безусловно, конечно же, в рамках программы состоятся встречи с интересными людьми. Мы планируем, что будут встречи и с писателями, с различными поэтами, с различными деятелями культуры, образования, нашими органами исполнительной власти, депутатами Государственной Думы и Государственного Совета Республики Татарстан. Уже стало доброй традицией проведения в рамках Дней татарских молодежи таких конкурсов, как Идель Кызы, Идель ЕГТ, Идель Мыңы и Танцпол или Бию Йылдызы. Особое внимание уделяется выборам лидера Дней татарской молодежи. Лидер выбирается по итогам реализации на протяжении 3 лет проектов в области сохранения, укрепления татарской идентичности, татарской культуры и языка среди молодежи. Ну и, конечно же, нужно отметить, что ежегодно в форуме принимают участие наши лидеры татарских молодежных сообществ из регионов Российской Федерации в возрасте от 18 до 35 лет. Вот, насколько я знаю, уже 20 регионов Российской Федерации у нас в этом году заявились и будут представлены на Дни татарской молодежи этого года. Ну и впервые в этом году запланирована отдельная программа для руководителей регионов. Это круглые столы, лекции с участием наших приглашенных экспертов. Кысқаша шулай. Рахмет, біздің сұраулар әлі журналистларының болыр. Noila Fazılqızına şeratda sorawыбыз. Qatnaşucular nechik soylab alındı? Şuların tərtibi haqında hem qayсы төбәкләр qatnaşacak, şular haqında aytып ketsәгез иде. Xayrlı gün. Bizning forumga qatnaşçılar soylау процессын узалар. Моның өчен biz birinchi чиратта төбәкләр автономиясына шалтыратып, аларның лидерлары белән сөйләшәбез, сорашабыз, нинди яшьләр иң активлар, нинди проектлар соңгы елны уздылар, ниндиләр планнарда тора аларның. Идел оешмалар белән күп ел бергә эшлибез, аларның иң актив балалар сменасына чакырабыз, яшьләрне яшьләр форумына чакырабыз.
Башта оешмалар үзләрендә сайлау процессын уздыралар. Алар инде мероприятиялар, чараларны оештырган кешеләргә, волонтерларга, руководительләргә, төрле чараларда, конкурсларда җиңгән яшьләргә путевкалар бирәләр. Оешмалардан соң шул сайлау процессына идел кушыла. Инде без үзебез яктан тагын яшьләргә путевкалар бирәбез. Ул инде безнең идел дуслары дигән кешеләр путевка алалар. Автономияларның тормышы төрле була. Ел саен без күрәбез, ничек төрле регионнарда кайсы бер оешмалар зураялар, аларның эшләре күбәя, кайсы бер регионнарда проектлар кимәләр. Быел шундый ике делегацияны әйтеп китәсебез килә. Ул Ульяновск һәм Оренбург өлкәсе яшьләре. Алар ел саен 5-6 кеше килгән делегациялар. Быел 10-12 кеше алып киләләр. Бик актив соңгы ел эшләгән делегациялар. Берничә ай элек оешкан оешмалар да безгә шылтыраталар, алдан сорыйлар, нинди чаралар була, ничек путевкалар алырга. Шунсы да инде безне бик сөендерә. Менә шул пример әйтәсем килә, Новосибирскта яңа региональ оешма ачылды. Аларга әле берничә ай гына, шулай булса да алар безгә алдан шылтыратып, бездән путевка алдылар. Чөнки без һәркемгә мөмкинлек бирергә телибез. Бүгенге көндә 23 инде менә иртән карадык, 23 делегация җыелды, 23 регион. Менә иң актив регионнарны әйтеп уздым инде. Кайсы районнардагы активлары булгачтан, кайсы районнар менә, кайсы төбәкләр алай аз дип саныйсыз инде сез? Әйе. Свердловск өлкәсе соңгы 3 ел бик актив. Алар 15 кешедән алып киләләр безгә. Иң актив аларның 10-15 кеше. Һәм менә әйттем, Оренбург өлкәсе, Ульяновск өлкәсе, алар быел күп итеп алып килделәр кешеләрне. Һәм әйтәсем килә, Төмән өлкәсен. Кайбер регионнарда 2-3 оешма бар. Алар һәркем үзенә путевка сорый. Әмма Төмән, алар җыелышып руководительләр, 3 руководитель бергә зур итеп путевка сайлап алдылар, үзләре сайладылар. Алардан 10 кеше килә, 3 организациядән, 3 оешмадан 10 кеше килә Төмән өлкәсеннән. Катнашучыларның яше? Быел бик күп яшьләр арасында 18-дән 35-кә хәтле алабыз. Быелгы делегатлар арасында бик күп яшьләр 20-22 яшьлек. Менә шундый контингент җыелды. Рәхмәт. Салават Гайратуллина чиратта сорауыбыз. Менә катнашучыларга сез таләпләр куясыз, алар сезгә нинди таләпләр куя һәм таләпләр дип әйтик, аларның нинди үтенечләре бар һәм нәрсә күрергә телиләр, нәрсә өчен алар монда килә һәм ул өметләр сездә акланачакмы? Хәерле көн. Әлбәттә, менә без инде әйтеп уздык. Сайлап алганда, әлбәттә, безнең дә таләпләр бар. Шулай ук безгә карата да бар аларның сораулары, аларның йомышлары дип әйтик, чөнки шунысы безне шатландыра. Без Казанда булсак та, алар читтә булсалар да, алар безгә киләләр кунакка, чөнки без һәрвакыт аларны көтеп каршы алабыз һәм инде менә шушы каршы алган вакытта алар үзләренең йомышларын безгә җиткезәләр. Аларга күбрәк кирәк менә Татарстанда булган миллилек, ул ничек күренә, күбрәк менә татарның мәдәниятын, гомумән инде менә шундый йомыш бар иде. Татарның элеккеге менә мәсәлән аулак өйдә уйнала торган уеннары һәм менә ул Татарстанда ничегрәк икән дип, чөнки регионнарда барыбер ул барып җиткән, ләкин инде азмы-күпме үзгәрешләр кертелгән, хәтта аларның җырларында җырлана торган. Менә Татарстанда нинди соң дип дигән сорауга инде без Алла бирсә быел җавап бирәчәкбез. Шунысын да әйтеп узырга кирәк. Быел бик күп безнең беренче тапкыр килә торган егет-кызларыбыз. Әлбәттә инде бар әйтергә кирәк ул егет турында да, менә Рөстәм Галимов дигән, ул быел киләчәк 13-нче тапкыр рәттән. Үзе бер тарих, Пермь өлкәсеннән. Ул менә үзе белән алып килә быел бөтен командасын һәм алар барысы да беренче тапкыр. Менә быел менә шунысы белән дә сөендерә, бик күпләре инде беренче тапкыр, ләкин менә шундый әйтик, күп еллар йөрүчеләр дә алар быел да киләләр. Ансы да сөендерә, димәк без булган мөмкинлекләрне шул ук качество дип әйтик инде булдырабыз. Шунысын да әйтәсем килә, быел
программаны төзегәндә без элеккеге булган еллардан бары тик яхшысын гына тагын да сайлап алдык һәм инде әлбәттә дә инде азмы күпме үзгәрешләр керттек, чөнки йомышлар булды. Без инде әлбәттә кунакларны матур итеп каршы алырга тиешбез, аларның таләпләрен үтәргә тиешбез дип уйлыйбыз. Программа белән дә таныштырып әйтсәгез инде. Программа буенча килгәндә, менә монда әйтеп киттеләр, Ренат Наилевич сүзендә дә традицион форматта була торган безнең программа ул кала, вокал, бию, чөнки һәрбер юнәлеш ул үзенең бер үзенчәлегенә хас, һәм инде менә яңарыш ул безнең регионнардан килгән руководительләргә аерым программа, аны азмы күпме әйтергә мөмкин, ул ябык программа булачак. Руководительләр өчен генә, оешмаларның инде җитәкчеләре өчен генә менә шундый үзгәрешләр кертелде. Ничек башлана шул программалар хакында кем әйтә ала? Кайсыгыз әйтә? Ачылыш белән ничәсе көндә шулар хакында әйтеп китсәгез инде. Әйтеп китә алабыз, шулай ук менә без инде бүген әле шушы көнгә кадәр без әйтмәгән идек, без менә әзерләп килдек, әйтик, бер ачылышның кая буласын. Шушы көнгә кадәр без сәрдә тоттык. Безнең ачылыш 13 сентябрь көне сәгать 1-дә яшьләр өчен барлыкка килгән һәм инде бик күркәм урын. Ул да булса Урам паркта узачак. Аның ачылыш урынында аның тарихы бар, чөнки безгә килгән яшьләр гомумән Казан турында күбрәк беләсебез. Казанга килгәч, кая нәрсә күрергә була икәнлеген дигән менә шундый сораулар туды. Традицион рәвештә безнең уздыра торган урыннар бар иде. Молодежный центр Волгада оештыра идек без. Ләкин инде менә быел тагын бер яшьләр өчен барлыкка китерелгән Казан шәһәрендәге шундый Урам паркта ачылыш булачак, чөнки урында матур һәм инде исеменә карата җисеме дигәндәй, җисеме бездән яшьләрне без регионнан алып киләбез. Һәм инде менә бу бер таләп иде безнең яшьләрдән, матур яшьләрчә ачык һавада дип булган менә шундый урында ачачакбыз быел, Алла бирсә. Рәхмәт. Журналистларның сораулары бармы? Бармы? Әйерсез. Hayırlı günler. Мен özüm de 98 yılga Tatar Yaşları Günlerinden delegati bulam. Benim sorum şunda indi. Yıl sayın gözetem indi. Tatar Yaşları Günlerine bargan da var. Sonraq da indi. Birinci soru tüp özünçelik nese bulaşak. Tüp nesege basım yasayacaksınız. İkinci soru Tatar Yaşları Günlerinde Tatarça söyleşe çektenler mi yaşlar? Çünkü şitten kilgen yaşlar, alar adette Tatar Yaşları Günlerinde Rusça söyleşe köşeler. Ne talepler koyulaşacak? Andi var mı talepler? Үзенчәлекләрен кайсыгыз? Адресларга. Менә нинди үзенчәлекләре? Сез әйтәсезме? Менә безнең әйтеп киттем бит әле аулак өйләр һәм башкалар дип җырлар, менә без быел көтәбез тагын бер кунакның исемен ачык, ул да булса Казан шәһәрендә булган, эшләп килгән проект, хәрәкәттә бәрәкәт проекты. Без алар белән элемтәгә кердек һәм инде менә әйтик, хәрәкәттә бәрәкәт проекты безгә киләчәк һәм инде алар белән менә алдарак әйтелгән юнәлешнең нишкәлекләрен күрсәтәчәкләр. Шулай ук кунакларга инде тагын бераз гына әйтеп китик. Ул да булса традицион уен кораллары белән уйнаучы егет-кызлар киләчәкләр, мастер-класслар булачак. Чөнки без инде менә арткарак карадык, андый мастер-класслар әле булмаган, именно этник яктан татар, чын татарга хас булган уен коралларының өстен генә түгел, эчке дөньясын гомумән уйнап карау, тотып карау дип әйтик инде, һәм инде гомумән аны күреп карау, менә шундый мөмкинлеге быел булачак. Тел мәсьәләсенә килгәндә, әлбәттә әйтергә кирәк, барысы да яхшы дисәк, татар телендә генә әлбәттә сөйләшмиләр, ансы яшерен батыр түгел, без аны яшермибез. Ләкин әлбәттә инде менә мин безнең катнашучылар белән сөйләшүче булып торгач, һәрберсе белән
хәзерге көндә күбесе тырышып булса да татарча сөйләшергә тырышалар. Һәм инде барыбер менә шундый бер сүз әйтәсем килә. Алла бирса, татарның бер казанында кайнасак, Алла бирса, бик әйбәт кенә кайнап чыгып, татарча сөйләшербез дип өметләнәбез. Чөнки өмет кешене яшәтә, без яшибез, татар яшьләре көннәре Алла бирса яшәячәк, һәм инде татарча әле шатлатып сөйләячәкбез. Ринат Наилович, бәлки сез дә әйтеп китерсез бу темага ниндидер шартлар тудырылачакмы менә кешеләр телне өйрәнсеннәр өчен туган телне? Минемчә, беләсезме, менә татар яшьләре көннәре, алар бит инде монда килеп, ул яшьләр монда килеп, татар телендә сөйләшү, төрле мастер-классларда катнашып, очрашып, бергә төрле бәйгеләрдә катнашып, алар зур тәҗрибә туплыйлар. Беренчедән, менә ул зур тәҗрибәне туплап, монда яңа ниндидер белемнәр алып, ул белемнәрне тагын да күбәйтеп, алар үзләренә кайтып, үз төбәкләрендә, аннары төрле татарлар оешмалар белән берлектә тагын зур шул ук сменаларны үткәрәләр. Безнең өчен ул бик зур эш дип әйтик, зур әһәмият дип әйтеп була. Чөнки менә татар телен аны үстерергә дип әйтәбез бит инде без. Менә ничек аны үстерергә? Менә монда бөтенесе татарча сөйләшмәсәләр дә, алар өчен махсус мастер-класслар була. Безнең менә бу татар яшьләре көннәрендә. Шуңа күрә менә үз тәҗрибәләрен күтәреп, тагын да матуррак, тагын да төгәл итеп татар телендә сөйләшә алачаклар. Рәхмәт. Миләүшә Хатфинага сүз бирик. Татар яшьләре көннәренең тарихы искә төшерсәгез иде, ничек башланып китте бу? Кемнәр аның идеологлары булды, шул кешеләрне искә төшерик. Без нинди нәтиҗәгә ирештек шул вакыт? Хәерле көннәр, мөхтәрәм журналистларыбыз. Ринат Наилович, Наилә, Салават. Гафу итегез, беренчедән сиңа калганыма. Ничек дип әйтим инде? Чуть-чуть можно я отступлю, и можно ли мне дополнить вот слова Рината Наиловича тем, что менә Идел яшьләр үзәге ел сайын шундый матур чаралар уздыра. Татар балаларына караган, татар яшьләренә караган. Һәм дә инде без дип әйтим инде, чөнки я тоже чувствую свою сопричастность к этим всем мероприятиям. Ел сайын әйтеп киләбез. Менә монда татар яшьләрен 5 көнгә җыеп, татар балаларын 10 көнгә җыеп, аларны татар теленә өйрәтеп булмый, кызганычка каршы. Но в любом случае, менә оештыручылар үз алларына шундый максат куя, татар балаларын, татар яшьләрен, вот как правильно сказать, заинтересовать, чтобы они, да, приехав сюда, в Казань, вот уехали уже вот с такой открытой душой, с такими открытыми глазами. И на самом деле у нас в практике такие вещи были, когда татар балалары, татар лагерына килеп, onlar инде кайтып, әниләре сораганда, улым, кызым, сиңа нәрсә җитмидер дигәндә, когда они говорили, әни, мне не хватало знаний татарского языка. Купи мне словари, купи мне җыр китапларын, нәрсәдерме. То есть я так думаю, что самая наиглавнейшая задача молодежного центра Идель, Министерства по делам молодежи, федеральной автономии, заинтересовать этих детей, чтобы им было не стыдно у себя в регионах разговаривать на своем родном языке. И на самом деле, вот с чистой совестью я могу сказать, что такие примеры были. Были, и они есть, и они до сих пор продолжаются. Приезжают вроде бы обычные детки, но по истечении вот этих смен они реально вот заражаются вот этой. Даже вот, әгәр дә сез килсәгез, менә шул сменаларга, наверняка многие из вас приезжали на эти смены,
И вот даже одно исполнение во время татарской детской смены татарлар киля, когда вот дети там жестикулируют руками, там поют все вместе, да, это вот настолько заразительно, и это на самом деле вот поднимает вот их дух и дает толчок к изучению своей родной культуры, истории и языка. Это что касается вот предыдущего вопроса. Зинхар Шинхафуйтегес. Что касается истории Дней татарской молодежи, мне кажется, вот Елсаин Индемисис Гасилим, мне кажется, вы уже сами знаете мою историю о том, как я в 90-м году это им телевизор Караганда выступал Рим Гельфанов и сказал: «Менә иртәгә безнең Азатлык татар шәһәре съезды булачак иң беренче, килегез» дип. Әтием миңа ул вакытта әйткән: «Кызым, сиңа иртәгә икенче сменага эшкә барырга, барып кайт әле, кара әле» дип. И рәхәтләнеп бардым. Этот съезд проходил на улице Щапова в доме Союза театральных деятелей. И когда вот я еще даже не подошла к этому зданию, но уже шундай матур, татар егетләре, кәләпүшләр кигән. А представляете, в 90-м году это вообще это нонсенс. Чтоб урамда татар егетләре, татар кызлары кәләпүшләр киеп, калфаклар киеп, татарча сөйләшеп, гомумән, вообще такого не было. И когда вот совершенно незнакомого человека, который, ну, вроде бы как бы вот идет, да, алар мені бір қашанда көрмәгәннәр, нитмәгәннәр, когда, грубо говоря, вот под белые рученьки, әйдәгез, килегез, узыгыз, урындыкларга утыртып, нитеп. И вот, ну, действительно, вот чувствуешь в этот момент какую-то заинтересованность. И шуннан кіріп китеп, шунда калдым инде мин. Шунда гомумән татар яшьләре, татар балалары минем өчен, ничек дип әйтим инде, гомерем буе, вот для меня это какой-то вот такой вот показатель. Мин үзем, мәсәлән, татар яшьләре көннәре икенчесендә катнаштым, уже оештыру комитеты буларак. 91 елда, шуннан бирле бер елга да туктамыйнча, ел сайын үткәрелеп килә торган чара ул. С 1995 года организацию, финансовое обеспечение взяла на себя тогда Госкомитет по делам детей и молодежи. Улвахт Тамарат Бариев. Хазарги Кндейнде – это Министерство по делам молодежи. И мне кажется, что вот это тоже показатель того, что заинтересованность государственных структур, тогда Госкомитет, сейчас Министерство молодежи, в промежутке этого тоже были Министерство по делам молодежи, спорта, туризма, еще там как-то они назывались, но в любом случае это всегда оставалось в ведении государственной структуры. Главный организатор с 1997 года государственное учреждение «Молодежный центр ИДЕЛЬ» является. Федеральная автономия тоже к этому присоединилась. Сейчас я уже выступаю как федеральная национально-культурная автономия татар. И я хотела бы сказать вот и от своего лица, и от лица своего руководителя Ильдара Ириковича Гельмудинова о том, что федеральная автономия всегда в приоритет своей деятельности ставит работу с детьми и молодежью. Ел сайын вот эти смены и для татарских детей, и для татарской молодежи. Это школы лидерства, это конкурс Дулканнар, конкурс Иделем Акшарлага, Кубкина Шаралар. Мы всегда, федеральная автономия, стараемся поддерживать данные мероприятия и участвовать в проведении данных мероприятий. Кроме того, сіз білесіздер инде, біз ел сайын татар балалары үшін түрлі әсбәпләр шығарабыз. Менә теге елны біз буяулык дигән нәрсәне чыгардык. Ул татар милли киемнәре, татар милли орнаменты буенча менә шундый тезелгән буяулыклар. Һәм дә инде менә бу ел без татар балалары өчен татар пропислары чыгардык. Менә һәрбер менә шундый әсбәпләр без Идел яшьләр үзәге аркылы менә шул чараларда таратабыз һәм дә инде регионнарга чыгарабыз. Кыскача менә шулай. Рәхмәт. Рәхмәт. Сораулар бар? Журналистлердің сұраулары жоқ. Міне, менің сұрауым бар еді. 2020 жылда 32 төбек қатнашқан екен. Биыл 23. Міне, бұл төбеклердің саны кемуі
Сезнең таләпләрнең катгыйлануы белән аңлатыламы? Әллә активлык кимиме төбәкләрдә? Бу сорауга кайсыга җавап бирә ала Наилә, сез әйтәсез. Әйтегез, мин әйтеп үзем. Беренче фактор миңа калса, ул безнең яшьләр күп регионнардан Казанга күчтеләр. Менә шундый тенденция бар. Форумнардан соң лидерлар, актив татарлар Казанны күргәч, Казанга күченергә бик телиләр. Һәм соңгы елларда үзебез дә беләбез, Иделгә менә кунакка безгә кирип йөргән иптәшләребез бар. Алар үзләренең регионнарның руководительләре иде. Алар Казанга күчтеләр. Үзләре урынында кеше таба алмадылармы инде, мөмкинлек булмадымы? Шунда берничә автономия килә алмый. Икенчедән, безнең белән бер юлы Себердә, Новосибирск өлкәсендә Сибирский форум татарской молодежи уза шул көннәрдә. Алар инде безнең ДТМ формасында СФТМ уздыралар күп ел. Һәм менә Алтай регионы, Томск регионы, алар әйттеләр, безгә быел Новосибирск якынрак, эш көннәре әзрәк калдырырбыз дип, алар Новосибирскка барырга булдылар. Без Новосибирск организациясе белән элемтәдә булышабыз аларга, методически булышабыз, консультациялар бирәбез, ничегрәк форумны уздырырга. Шуңа күрә берничә төбәк Новосибирскка барырга булдылар. Ай. Аннарсын тагын бер сәбәп, минемчә. Менә әйткәнемчә инде 30-дан артык безнең татар яшьләре ел сайын җәй көннәре узып барадыр. Хәзер кызганычка каршы ул менә көзге айларга калды. Инде сез белүчә, күбесе менә шул татар яшьләре көннәрендә катнашучылар, алар күбесе студентлар. 1 сентябрьдән уку башлана. Инде менә укуны да калдырып булмый, шуңа күрә Бераз кими инде менә шул нәрсәләр. Әмма дә ләкин, менә күптән түгел безнең министерствода шундый матур гына җыелыш узганы, Ринат Наилевич үз янына федераль автономиянда дәшкәни, Идел яшьләре үзәгендә дәшкәни. Шунда без мөрәҗәгать иттек һәм Ринат Наилевич булышырга вәгъдә бирде инде. 2нче елга Алла бирсә, шул татар яшьләре көннәре бераз күбрәк көннәр дәвамында узачак һәм дә инде ул җәй айларында булачак дип өметләнәбез. Менә төп сәбәпләрне әйтеп киттеләр. Дөрестән дә безнең традицион рәвештә ул күбрәк җәй көне уза иде. Менә шул сәбәпле дә быел әйтергә мөмкин регионы белән дә һәм инде кайбер традицион рәвештә ел сайын килә торган безнең катнашучылар да килә алмый. Менә ул киләчәктә инде безнең менә әйтеп киткәнчә планнар җәй көненә чыгып яңадан яшьләрне туплап, безнең әле хыялда быел инде менә 150 кешене көтеп калабыз без катнашучыны. Элегрәк әйткәнчә инде белгәнчә ул күбрәк булган, аның көннәре дә киләчәктә Алла теләсә безнең көннәрне дә бәлки арттырып, һәм инде катнашучыларның санын да арттырып, җәй көне уздырып, бик күп үзгәрешләр белән яңа адым ясыйсы килә. Менә шундый хыяллар бар. Әхмәт. Һәм бер елны, шулай ук 3 ел хәтерләмәй ялгышмаса, җан исәп алдыннан Фирдүс Тямаев килгән иде, алтыгы татарлар дип язган иде инде. Менә шуны әйтмәкче, кемнәр белән очрашулар көтелә быел? Шулай ук менә ниндидер популяр шәхесләрне чакырачаксызмы? Бәлки шулай ук җырчылар киләдер. Кемнәрне чакыру планлаштырылган? Кемнәр белән мастер-класслар, кемнәр белән очрашу? Марат Әхмәтов белән очрашу булган иде, ялгышмасам инде була иде. Менә кемнәр белән очрашулар планлаштырылган сезнең? Монда инде менә җавап бирәм. Безнең барлык күп әйберләрне без серләп табыз, чөнки әйтеп бетерәсе килми, ачылышта көтелә безнең артистлар, безнең алар берсен әйтик, Илги Шәһрәзиев, мәсәлән, һәм инде тагын әле ябылуын тантанасына көтелә, һәм әйтик, безнең 5 көннән булса да, шундый экваторында дип әйтик, шулай ук артистлар көтелә.
очрашуларда көтелә. Программага әле азмы күпме үзгәрешләр кертергә мөмкин, чөнки программаны без карыйбыз һәм көннән көн барыбер әле сораулар туа. Менә бу кешене күрәсебез килә, чөнки кайберләре соңгы бер көн кала әйтергә мөмкиннәр менә. Шуңа күрә очрашулар көтелә, ләкин ачып бетерәсе килми әле серне. Тагын шуны беләсе килгән иде менә татар егете, татар кызы андый бәйге уза бит инде. Менә сез аның нинди критерийлары белән уздырасыз? Ул, мәсәлән, татарча белмәгән кеше булырга мөмкинме? Без балалар сменасында андый бәйгеләр уздырабыз, һәм менә икенче сменада да милләтем хәзинәләре балаларга шундый условие куйган инде, татар телендә генә сөйләшегез дип. Күбесе язган кыягызлар белән чыктылар. Алай булса да, каты булса да татарча сөйләделәр. Миңа калса ул бик яхшы практика. Шуңа күрә яшьләр арасында да Идел кызы, Идел егете сайлаганда кирәк була визитканы бар татарча гына сөйләргә һәм творческий номер инде, биюмы, җырлаумы, кем нәрсә күрсәтә ала. Һәм ел саен үзгәрелә безнең яңа конкурслар. Бер елны кызлар инде токмачта кистеләр, фондыйда бәйгеләрдә була конкурслар. Аны инде ниләр узгарырга алган делегациялар үзләре уйлар. Безнең программада бар шундый чаралар, кайсыларны делегациялар үзләре алып баралар. Идел түгел, менә үзләре шалтыратып сорыйлар. Без 10 кеше киләбез, без сезгә бу ярдәм ясый алабыз. Нинди чараны безгә бирәсез? Алдан шалтыратып аларга әйтсәк, сезнең делегация Идел егете уздыра. Алар әзерлиләр бәйгене, безгә күрсәтәләр сценарийны. Ләкин яхшы булса, без аны уздырыгыз шулай дип калдырабыз инде. Беренче ул татар телен белү, үзен күрсәтү һәм инде интеллектуаль конкурсларда да әйбәт баллар җыю. Һәм менә бу татар яшьләре көннәрендә катнашучылардан инде ветераннарыннан 2 кеше монда утыра инде, без беләбез. Тагын кемнәрне атап китәр идегез? Бу ничек менә бу кешеләр моны бәялиләр еллар узгач? Миләүшә Рафхатовна, сез әйтеп китсәгез иде, менә ничек бәялиләр? Аларга бу нәрсә биргән? Яшь вакытында катнашу. Яшь вакытында. Мин әле дә үземне бик яшь дип хис итәм. Беләсме, менә мин иң беренче татар эшләре көннәрендә килгәндә, ул вакытта иң күп сан катнашканы 91 елда 600-дән артык татар эшләре килгәннәр регионнардан. Һәм дә инде әйткәнемчә, менә 90 елда гомумән теге безнең авыллардан килгән татар әбиләре, Казанга килгән татар әбиләре ялып татарча сөйләшмәенчә җиргән вакытта без инде шул Идел лагерында булып, Угатай җимерә татарча сөйләшкәндә, үзе ничектер инде шундый этәргеч. Һәм дә инде менә монда Самарда да татарлар бар икән, Прибалтикадан да килгәннәр, алар да татарча сөйләшә. Менә, то есть, как-то вот такой вот. Һәм дә инде минемчә, конечно, хәзер интернет шелтәре аша яшьләр күбрәк аралаша, күбрәк беләдер инде. Алар гомумән беләләр инде безнең татар халкы ничек сибелеп яшәгәнне. Может быть, с этой точки зрения их и не удивить, но во всяком случае, менә шул ук татар яшьләре көннәренә килгән делегатлар, күбесе инде алар беренче тапкыр килә, әмма дә ләкин беренче тапкыр килгәннәре дә бар шундый яшьләр. Алар инде, может быть, с какой-то долей скептицизма тоже приезжают, но киткәндә алар барыбер, мин үзем эшләгән вакытта, Идел яшьләр үзәгендә эшләгән вакытта, алар инде соңгы көннәрдә, Миләүшә апа, без менә хәзер кайтабыз да оешма ачабыз, менә фәлән итәбез. Менә то есть действительно поворот на 180 градусов абсолютно это действительно бывает. Шуңа күрә ничек дип әйтим инде. Менә 33 ел рәттән уздырылып килә торган чара әле дә популяр, әле дә регионнарда яшьләр, балалар ашкынып
Biz киләбез татар яшьләре көннәренә. Әйтәм бит инде, менә сентябрь айында уку башланган, отпусклар беткән, но все равно 150 человек же они собирают. Демәк, есть потребность, есть желание, алга таба да менә шулай әйбәт кенә уссыннар, татар балалары, татар яшьләре безнең гадәтләргә, татар теленә, татар тарихына, мәдәниятенә тартылсыннар һәм дә инде ел сайын менә шулай Казанга килергә ата-аналарның мөмкинчекләре булсын татар балаларын җибәрергә. Шундый теләктә калам. Башка милли республикаларда моңа охшаш нинди чаралар бар? Кайсы кайда бар? Беләсезме, әйтәсем килә, менә бик зур, ничек дип әйтим инде, ну, назад откатил нас вот эта пандемия, но в любом случае, менә бу атнада Төмәннән Фәрит Курманов килгәне, без аның белән дә күп кенә сөйләшкәнек. Менә, мәсәлән, есть уже, так скажем, сетевые какие-то мероприятия. Менә шул ук милләтебез хәзинләре дигән чара, менә ул Новосибирск өлкәсендә үтә, Төмән өлкәсендә үткәне, Миләүшә апа 2нче елга мин аны тагын үткәрә башлармын дип Фәрит әйтте. Астраханьда, Саратовта, Пензада школа лидера, детская школа лидера үтә, школа лидера татарской молодежи. То есть Идел яшьләр үзәге уже вот постепенно как бы вот хочет выйти и будет выходить дип өметләнәбез. Аллаһка шөкер, пандемиялар бетте. Сейчас вот заново вот с этим работаем. Шул ук Башкортстан, шул ук Самара, бар андый төбәкләр, кто с удовольствием и перенимают опыт у молодежного центра Идель. И что самое интересное, они проводят те же самые мероприятия под тем же самым девизом и с теми же самыми названиями. То есть вот мы расширяемся. Башка милли республикалар дип әйтүгә милли, мәсәлән, Чечня, Башкортстан, Чувашия, алар да менә шушыңа охшаш үзләренеке бармы? Узамы? Әйтә аласызмы? Чечняда әлбәттә юк, чөнки Чечнядан да татар халкы бар инде, но Юк, чечен халкы өчен менә чечен яшьләре көннәре. Аңладым. Башкортстанда бар, башкорт яшьләре көннәре дигән, алар инде безгә карап, бездән пример как будет по-татарски. Ие үрнәк алып үткәрә башладылар. Чувашиядә дә элек бар шундый көннәр. Хәзер инде кызганычка каршы мин яшьләр политикасы белән бик үк шөгыльләнмим, бәлки Наилә күбрәк беләдер аның буенча. Якутиядә үткәрелә торганы менә шундый яшьләр форумнары. Хәзерге көндә белмим. Бар форум коренных малочисленных народов Севера, Север дип атала. Анда төрле ненцы, ханты, селькупы, манси шундый халыклар җыела. Һәм каждыйның отдельно форумнары юк. Но менә аларга карап, безгә түрк халыклар берничә тапкыр хатлар язып, шалтыратып сорадылар. Ярыймы инде берәр нинди форум тюркских народов может җыештырырсыз, фестиваль молодежи тюркских народов. Чуашлар да шулай шалтыратканнар иде, сораганнар иде. Менә без түркбез, сезнең белән бергә җыелышып бер зур фестиваль булса килер идек дип. Бәлки аларның үзләренең потребностьлары бардыр инде, но форумнары узмый кызганычка каршы. Мондый форум уздырасызмы? План бармы? Фестиваль тюркских народов ул берничә ел узган булган, Казанда да узган булган. Һәм менә шул пандемия вакытында аны туктаткан булганнар. Бүгенге көндә әле ул яңа планга кергәне юк. Шулай дип әйтергә була. Наил, сез нәрсәдер әйтергә теләдегезме? Юкмы? Сораулар бармы? Үзегездән теләкләр, җиткерәсе сүзләрегез журналистларга, фикерләрегез калмадымы? Теләкләр булса, менә бер очрашу үзе бер гомер дип әйтәләр бит инде бездә. Менә төрле төбәкләрдән 33нче тапкыр яшьләр киләләр, Казанга киләләр, татарларның каласына киләләр дип әйтик. Шуңа күрә менә монда
теләк бер, менә безгә Казанга килгән делегатлар, алар тагын да зур, тагын да күбрәк эш алып барсыннар өчен менә бездә монда Татарстанда да, төрле төбәкләрдә дә тел мәсьәләсе, тел үстү, татар телен үстерү, аны саклау, безнең гореф-гадәтләрне саклау өчен менә тагын да без Идел яшьләре белән бергә, Идел яшьләре үзәге белән бергә киләчәктә дә тагын зур адымнар ясап эшләргә язсын. Рәхмәт. Алайса, матбугат конференциясын төгәллибез. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт барыгызга.